Юғарысландағы теплица. Әлі көпкен Татарстанлар үзләренең помидор үсентеләрен бакчаларга чыгарып кына утырттылар. Инде монда күргәнебезчә, менә шундый кызарып пешкән помидорлар әзер. Әлеге корылмада климат контроль эшләй, температура тип-тигез. Менә уңышны инде җыеп алырга була. Бу теплицаны узган ел Ренат Шәрәфетдинов дәүләт ярдәме белән төзегән. Корылманың мәйданы 1000 квадрат метр. Ул ел әйләнәсе эшли. Кыяр, помидор, укроп үстерәләр. Бүгенге шартларда чит илдән кертелүче продукцияны үзебезнекенә алыштыру белән шөгыльләнәбез ди. Наша продукция... Хәзер безнең продукциягә ихтыяҗ зур. Елына 2000 тонна уңыш җыеп алдык. Махсус технологияләр ярдәмендә үстерәбез, яшелчәләр сыйфатлы. Югары Осланга семинарга киңәшмәгә килгән район җитәкчеләре, төрле министрлык белгечләре мондагы шартлар белән кызыксына. Эше барның ашы да бар. Авылларны саклап калу өчен нәкъ шундый уңган кешеләр кирәк ди Фәрит Мөхәммәтшин. Салаларда кеше саны кими, булганнар да өлкәннәр. Бу бүгенге семинар киңәшмәдә күтәрелгән төп теманың берсе. Проблема барлык районнарга да кагыла. Яшьләрне авыл җиренә җәлеп итү өчен эш урыны һәм лаеклы хезмәт хакы кирәк. Әлегә Югарыстанда уртача хезмәт хакы 28 000 сум. Татарстанда бу күрсәткеч 56 000-нан артык ди монда җыелучылар. Авылда яшәүче халкыбызның саны бераз кими. Авылда яшәүче халкыбыз яше белән улыгая. Әмма ләкин менә үзенең эшләгән продукциясе белән үзебезнең халык яшәгән халкыбызны бик матур иттереп тәэмин итә. Санкция буенча инде әлбәттә локализация диләр инде хәзер заводта бара. Тагын бер мәсьәлә санкциялы шартларда эшне тоткарлыксыз алып бару. Менә бу Россиядә җитештерелгән авыл хуҗалыгы техникаларына хезмәт күрсәтү үзәгенең Югарыслан районындагы филиалы. Хәзер чит ил техникасын кайтару кыен, шуңа үзебезнекенә үстенлек бирәләр. Елына 1000-гә якын техниканы ремонтлыйбыз ди инженер Илназ Хафизов. Шуңа өстәп гарантия буенча хезмәт күрсәтәләр. Безнең ике филиал, Набережныйда там bir филиал бар. Анда bir 20 кеше, 10 бригада эшли инде. Аларның асылы шунда ки, басуларга барып эшли торган комбайннарга хезмәт күрсәтү өчен бирдә барлык мөмкинлекләр дә бар. Күргәнебезчә бирдә эретеп ябыштыру аппаратлары, кондиционерларны тутыру җайланмасы һәм башка кирәк-яраклар барысы да бар. Ягъни техниканың җимерелгәнен көтеп тормыйлар, алдан ук барып хәстәрен күрәләр. Вакытында аларның караган чиракта аның хезмәт елы 10-12 елда була. Әгәр дә бу эшләрне башкармасак, ул 1-2 ел эчендә юкка чыгарга да мөмкин. Монда инде комплекслы киләләр, белгечләр дә бар. Үзебездә җитештерелгән продукцияны үзебездә эшкәртергә дә кирәк ди Фәрит Мөхәммәтшин. Чөнки чимал сатып кына табыш алып булмый, ашлыкны да үстерүдән тыш эшкәртү юлларында эзләү зарур. Бу мәсьәләдә Югарысланның тирә-күрше районнарга күрсәтерлек эшләре бар. Менә арыш һәм арпаны шыттырып киптерү заводы Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгы ярдәме белән 2021 елда эшли башлаганнар. Хәзер елына 10 000 тонна продукция җитештерәләр. Санкциялар кертелгәнче Польша һәм Литвага да сатканнар. Хәзер бәйсез дәүләтләр берлеге белән хезмәттәшлек итәләр. Ихтыяҗ күп булганга тагын бер объект ачарга җыеналар. Закупили оборудование в Чехии. Без яңа заводка кирәкле җиһазларны Чехиядән кайтартып өлгердек. Тик хәзер аларны запас частьләр белән тәэмин итү проблемасы бар. Безгә хәзер бу мәсьәләдә Кытай дусларыбыз ярдәм итәргә әзер. Социаль-икътисади күрсәткечләр буенча Татарстан районнары арасында Югарыстан 9-нчы урынны били. Бер баскыч аска төшкәннәр. Мөгезле эре терлек саны арткан, тик дәүләт программаларыннан активрак кулланырга кирәк ди Фәрит Мөхәммәтшин. Авыл җирлеге башлыклары, төрле җитәкчеләр халыкка аңлату эшләре үткәрергә тиеш. Булганын, биргәнен алырга мөмкинлек ясап, халкым белән рәхәтләнеп яшәп, эшләп шулай яшәргә исәп бар. Авыл хуҗалыгы тармагында үз эшен булдырырга теләүчеләр өчен белгечләр бушлай өйрәтүләр уздыра, проектында төзеп бирәләр. Җиң сызганып эшлә генә. Центр компетенция безнең шундый оешма бар, алар бүген кемнең теләге бар, килеп проектта ясап бирәләр, булышып та бирәләр, грантның защитасына хәтле бөтен эшне оештырып бирәләр. Монда теләк кенә кирәк. Югарыстанда яшәү һәм эшләү өчен бөтен мөмкинлек бар. Казанга 1 сәгатьлек юл, искиткеч матур табигать, янәшәдә Идел елгасы. Хәзер төп максат яшьләрне салага җәлеп итү. Югарыстан районыннан Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.